Илдә катнашкан һәр кем вирусны җиңәрлек иммунитет алачак дип ышандырган иде. Абдулла Кариф исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачылар театрының баш режиссеры Ренат Аюпов. Иммунитет турында әйтүе кыен, ә менә яшь режиссерлар яңа белемнәр, ныклы элемтәләр һәм тәҗрибә туплап китүе абачык. Ренат Аюпов белән килешми мөмкин түгел, чөнки театр чыннан да дәвалау үзлегенә ия. Ул безнең күңелләребезне дәвалый. Жылны Хөнәр яшь режиссерлар фестивале Камал театрында старт алган. Һәм инде 2 ел ул Кариф исемендәге яшь тамашачылар театрында уза. Театрлар өчен катлаулы булган 2020 ел фестивальгә нинди үзгәрешләр керткән? Әйдәгез бергәләп күзәтик. Бернинди үзгәрешләр дә булмады, бары тик чакыру безнең Татарстан театрлары белән генә булды һәм аларның саны күпкә кимеде. Чөнки былтыр 23 театр катнашкан иде, быел инде ул әлбәттә күпкә кимрәк. Фестивальнең афишасында 16 спектакль, аларны Татарстанның 11 театр коллективы тәкъдим итә. Режиссерларның яше 35-тән артмаска тиеш, исә инде спектакль аларның дебюты булуы шарт. Безнең Бөгелмәдә, Казанда, Минзәләдә куйган режиссерлар, алар Мәскәүләрдән, хәтта Румыниядән бар. Мәскәүдән, Санкт-Петербургтан, башка шәһәрләрдән. Шуңа күрә безнең барбер бөтен Россия форматы кала ул. Кариф театрына, үзебезнең җитәкчеләргә һәм мәдәният министрлыгына, безнең республикасының мәдәният министрлыгына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки минемчә мондый фестивальләр кирәк. Чөнки ул безнең өчен, гомумән безнең артистлар өчен, шулай рәссамнар өчен, режиссерлар, композиторлар өчен бу бик зур тәҗрибә. Бу Хөнәр фестивале ул яшь режиссура дип аталса да, ул барыбер гомумән театр өчен бик кирәкле шундый фестиваль. Наверное, все-таки это очередная школа, очередной экзамен, очередная ступень, я надеюсь. Творить свое, искать что-то новое. Может, не всегда правильное, может, не всегда интересное, но новое. Хочется что-то найти новое, необычное. Вот это, наверное, для меня режиссура. Ну и донести какую-то мысль правильную. Хәзерге процесста, хәзерге менә вазгыяттан караганда, кеше спектакль эчендә беренче урында тора. Форма түгел, видео түгел, ниндидер пластика һәм декорацияның үзенчәлеге түгел, спектакльнең яисә сәнгать продукциясында кеше беренче урында тора. Менә бу турыда Хөнәр ремесло фестивале сөйли. Аренага яшь режиссерлар килде. Яшь режиссерлар үзләре белән шулай ук яшь драматургларны җәлеп иттеләр. Үзләре дә алар текстны язалар һәм инде яшь сценографларны, композиторларны, шулай ук хореографларны һәм башка шундый яшь театрны яраткан көтелмәгән исемнәрне үзләренә җәлеп иттеләр. Шул курыкмыйча яңа алымнар кертергә тырышулары, яшь тамашачының үзләре дә яшь, шуңа күрә яшь тамашачының аның фикерләвен, аларның таләпләрен, эстетик таләпләрен, алар теләгән әйберне күз алдында тотып куялар. Шуңа күрә дә күбрәк спектакльләрдә тамашачыга якын булган шундый тамаша дибез инде аны без зрелищный шундый формалар белән үреп бик җитди әйберләр турында сүз алып баралар бүгенге көн режиссерлары. Хуш, авылым. Менә шундый исем астында Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында премьера гөрләп узды. Режиссер Айдар Җаббаров авылның бетү сәбәпләрен үлеп баручы авылларның халкыннан сораштырырга булган. Спектакль тормыштан алынган кешеләрнең тарихына корылган. Авылның бетү сәбәпләрен алар
нәрсәдә күрә? Спектакль авыл халкының катлаулы язмышы турында бәян итә. Шын барлык вакыйгаларны без театраллаштырып куябыз. Бу спектакльдә булган бүтән өзекләр дә шын барлыклар, шын булган хәлләр. Миңа беренче чиратта кешеләрнең тарихлары кызык иде. Авылның тарихын бит кешеләр ясый. Шуңа күрә кешеләрнең нинди тормышлары, нигә шулай калганнар, үзләре кешеләр качып, шәһәрдән качып киткәннәр дә бар. Кайберәүләр китәсләр килә, ләкин шунда яшиләр үзләре генә. Төрле мим андый төгәл ним юк иде. Шул кешеләрнең тормышлары кызык булып кына шулай йөрдек, сөйләштек, һәм инде бер ниндидер фикергә килдек. Безнең монда төп персонажларыбыз дип әйтик, менә әбиләр, бабайлар, ялгыз яшәүчеләр, авылда, беткән авылларда, иң мөһиме менә беткән авылларда яшәүче әби бабайларны без күрсәтәчәкбез. Алар бүгенге көндә исән, бәлки әле килерләр дә, һәм инде төрле чорларны күрсәтәбез. Анда кемдер малай, кемдер Сталинга хәтле бар, кемдер укытучы, шундый рольдә. Плюс-бны квадратка күтәреп изашигәбез. Тамагач. Буа районнан башладык. Буа, Тәтеш, Дрожжиное, Әтнә, Арча, Мамадыш, Әлки. Мин шул районнарга бардым, аннары Гөлчәчәк Шәйхетдинова безгә булыша башлады. Ул Актаныш, Әгерҗе районнарына барды, Кама тамагы, Верхний Услон. Шул бер ничек 20-30 авыл мин генә алганмындыр. Төрле кемнеңдер сөйләшәсе килмәде, кемдер бик сусаган сөйләшергә, төрле очраклар булды һәм инде безгә кызыкларын гына, безгә ничектер бер форма өчен кызыкларын гына алдык. Хәзер безгә нәрсәдә булган сөйләсе килмәде. Мин озак эзләнүдә булганда, мин искә төшердем әбиемнең ниндер сөйләгән вакыйгаларын. Шуңа күрә мин үз әбиемне сайлап, әбиемне интервью алып, әбиемне бу спектакльдә уйныйм. Үз әбиемне инде. Аларның тормышында нинди вакыйгалар булган, алар нәрсәләр кичергән, балачаклары ничек үткән, нинди чорда, нинди авырлыклар, нинди җиңеллекләр булган, алар ничек яшьлекләрендә ничек кызык тапканнар, алар ничек мәхәббәтләрен тапканнар, алар нинди авырлыкларга дучар булганнар тормышларында. Аннары әби дә шул кадәр минем өчен теге җан атар кебек инде ул. Ул әле дә кичә әнигә шалтыратып әйткән, тагын бер-ике кызыклы ни бар ия, шуны әйтеп бетерә алмадым, сөйләп бетерә алмадым дип әнигә шалтыратып әйткән. Хәтта шул кадәр без якынайдык дип әйтә алам. Без әле ул изоляция вакытына туры килде. Без әби белән шул кадәр күп сөйләшә идек, 3 ай буена көн саен сөйләшеп утырганбыздыр. Шуннан соң инде мин махсус интервью алдым. Актерлык буенча бәйләргә була, гомумән бүтән алым, бүтәнчә эшләү, булган мәгълүматны ничек бар шулай тапшыру. Без бит ияләшкән бераз үзебезне дә өстәп, фантазировать итеп, зур итеп күрсәтергә. Ә монда менә ничек бар шулай, ул бик авыр. Безнең ичке дөнья, тышкы дөнья белән бик кат тарткалаша, ул актерский безгә бик кирәкле. Шундый нәтиҗә ясадык. Шул 2 атна кала прогон ясадык һәм прогоныбыз 4 сәгать килеп чыкты. Һәм инде шулай без ничектер яратып эшләдек ул өзекләрне. Аны теге ничектер кисеп атып булмый иде. Һәм шундый театрыбызның руководствосы каршы килмәде. Спектакльне 2 өлешкә бүлдек.
менә бу декабрьдә ала берсә беренче өлеше чыкса, икенче өлеше дәвамы. Ул дәвамы да түгел, ул отдельный как бы үзенә бер ни, ул февральдә чыгачак. Буяу, карандаш, пумалалар читтәрәк торып торсын.